Әйдә, дустым, әйдә утыр әле, укыйк әле кара буш кулга. Әти-әниләрне искә алып, Әлхәм сүрәсеннән бер дога. Дога кылыйк әниләргә, дога кылыйк әтиләргә, кайчандыр балаларда дога кылырлар безгә. Ышанам, балаларга ышанам. Жаннарыма шифа булсын әле, без укыган изге дугалар. Гомерләрдә зая узмас әле, онытмас әгәр балалар. Дуга кылыйк әниләргә, дуга кылыйк әтиләргә, кайчандыр балаларда дуга кылырлар безгә. Ышанам, балаларга ышанам. И Раббим, безнең газиз әти-әниләребезгә кылган дугаларыбыз ирешсен. Каберләрен нурдан кыл, урыннары уҗмакта, рухлары шат булсын. Дөньяларыбыз имин, тәнебез сәламәт, күңелебез тыныч, балаларыбыз исән-сау һәм бәхетле булсын. Әмин. Килер ул көн безнең балаларда, сагыныплар искә алырлар. Авыр туфрак җиңел булсын диеп, җыелышып дуга кылырлар. Дуга кылыйк әниләргә, дуга кылыйк әтиләргә, кайчандыр балаларда дуга кылырлар безгә. Дуга кылыйк әниләргә, дуга кылыйк әтиләргә, кайчандыр балаларда дуга кылырлар безгә. Ышанам, балаларга ышанам. Ышанам, дуга кылырлар безгә. И Раббим, безнең исән әниятиләребезгә иман байлыгын, тән тазалыгын, жан тынычлыгын, озын гомер бирсәң иде. Әмин. Бүген безнең авылда Ураза бәйрәме уздырабыз. Татар кызларны җыйдык, әбиләрне бөтенесен чакырдык, чәй эчәргә, намаз укытырга. Унакларны встречать иттек без, Новосибирьдан килделәр, филиалдан, Аккалфактан. Спонсорлар безнең Хамзина, Рашида Камилевна. И китерде безнең. Сегодня на наше мероприятие присутствовал муфтий из Новосибирска Адыль Халиуллин. Он рассказал, почитали намаз, дуа. Сели мы за чаепитие, обсуждали. В гостях у нас мы приглашали также председателя Совета депутатов Каргатского района Зубареву Наталью Александровну, которая приехала к нам на мероприятие. Поздравила наших мусульман с Ураза байрамом. Мы, конечно, очень рады, что на наше мероприятие приехали гости с района и с Новосибирской области. Огромное спасибо хочу сказать председателю Сенчин Аккалфака Хамзине Рашиде Камилевне, которая постоянно спонсирует нас, чтобы проводили татарские мероприятия, где изучались традиции национальной культуры. И она также нам сшила костюмы, где мы неоднократно принимали активное участие на районных фестивалях, где мы на масленичном фестивале заняли первое место в нашем аппетитном ряду, где мы предоставляли свои национальные
вкусные кулинарные блюда. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех мусульман большим праздником Ураза Байрам. Поздравить всех, пожелать всем здоровья, успехов в работе, всем семейного счастья, всех благ. Ураза Байрамы белән бөтен татар милләтләрен, татар милләтләрен, бөтенесен тәбрик итәм. Ураза Байрамы белән. Уразалар матур үтте, көннәр тыныч булсын. Жиылдылар татар хатындар, чтобы отметить праздник Ураза Байрам. Вот лично Мина отсутствовала здесь почти 30 лет. После этого видеть вот подъем культуры, настроение людей, обстановку дружелюбную, было очень приятно пообщаться, посидеть. И очень большое спасибо и рахмет Шулкашия, который смог это организовать, ну, в частности, представителям обществ, которые поддерживают все начинания в деревне, ну и не забывают нас. Спасибо им всем большое, благополучия и долгих лет жизни в творчестве и в жизни. Праздник объединяет. Сегодня большое событие в Мусинском доме культуры, праздник в связи с окончанием Великого Поста Рамадана, праздник Ураза Байрам. Праздник собрал очень много интересных людей, которым не безразличны к тем событиям, которые происходят в деревне. Мусинцы очень торжественно, очень радостно отмечают этот праздник, приходят со своими блюдами традиционными, национальности, независимо, кто у нас в деревне, мусульмане, православные или люди других религий, все вместе празднуют. Все праздники празднуют вместе. Нету такого разделения: русский ты, не русский, татарин или ты не татарин. Праздник объединяет. Так что... К нам сегодня еще два события. Приехали представители из Новосибирска. Сегодня у нас в гостях общественная организация татарских женщин Новосибирской области. Колпак руководит этой организацией, что самый чудесный человек на свете, наша землячка, наша всеми любимая, обаятельная Рашида Хамзина. Bizni zurlab, bayramni zurlab kelgan musulmonlarga ming rahmatlar bütün Musa'da yaşayan Tatar halkından. Rahmet yavsun. Min eli Raşideni görgenimde yok idim. Gördüm bugün şunday şatlandım, şunday krasavisi. Şunday prema поедительно. Rahmet yavsun. Ona adil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 15 майда Каргат районы Мұса ауылына Ураза ғайетінің Құр'ан ашына бардық. Анда біздің ашық шырайлы, көз қарашлары нұрлы, мүләйім езлі клуб мүдирі Ақ Қалпақ жетекшісі Сания ханым қаршы алды. Хатын-қызлар бик көбейді. Өзіміздің тілімізде татарша сөйләшеп, аралашып, танышып, рәхәтләнеп отырдық. Арабызда авылның иң өлкән әбие 91 яшьтәге Кәфия әби Хәләфиева да булды. Барысы да төрле татар халык ризыклары пешереп алып килгәннәр иде. Безне бик күңелле итеп, яхшы итеп каршыладылар. Мин дә буш кул белән түгел, тәмле балам бәлешеп пешереп алып барган идем. Өстәлдә шәй шынаяғы куяр урын юк иде. Казаннан килгән яшь имам Әдел Хәлиуллин вәгазьләр сөйләде, Коръән укыды, чыбын очса ишетелер иде. Бар халык сулыш алмагандай тыңлап торды. Менә Коръән укыдым, мин дә Коръән укыдым, салават әйттем, Аллаһка шөкер, Алла кабул итсен. Анда Каргат районының депутатлар белән киңәшләшә торган председателе Зубрева Наталья Александровна безне бәйрәм белән котлады. Безне котлап әйткән матур сүзләре минем йөрәгемә сеңеп калды.
шушы жылы каршылаулар, чын күңелдән тәбрикләүләр, икенче ураза гаетенә хәтле күңелдән китмичә Аллаһы Тәгаләгә исән-сау яшәткәнен сорап, киләсе елга да очрашырга насип итсә иде. Амин, Ходаем.